Аларны бер-берсеннән башка күз алдына китереп булмый. Эстраданың иң матур пары Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов гаиләсенә кунакка килдек. Илдар, менә яңа ел үзеңне ничегрәк хис итәсең? Яңа елдан ниләр өмет итәсең? Яңа ел әлбәттә ул безнең күптән һәр вакыт ел саен көтеп алган бәйрәмебез. Төп бәйрәмнәребезнең берсе. Шуңа күрә без барыбыз да көтәбез. Әле безнең үзебез генә түгел, балалар да бар. Балаларга да шушы атмосфераны тудырырга кирәк бит инде. Гүзәл, менә шушы яңа ел алдыннан күңелеңдә нинди уйлар бар? Ой, миңа рәхәт быел. Яңа елда мин яңа өметләр белән, яңа теләкләр белән керәм. Шуңа күрә миңа бу яңа елда айрыша Нинди теләкләрең бар синең? Теләкләр зурдан инде һәр вакыттагыча. Исән сау булыйк дим. Яман чирләр булмасын дим. Исән сау әтиәниләрем булсын дим. Гүзәл, син инде тормышта да, сәхнәдә дә шул кадәр барысына да ирешкән хатын-кыз, тагын ирешәсе килгән теләгең калдымы? Кыш бабайдан сорар идем. Кыш бабай, миңа 2нче елда үземнең бер максатыма ирешергә мөмкинчелек бир әле дияр. Тиздән сез Гүзәлне һәм мине бөтенләй яңа образда, Бүтән жанрда бүтән жанрда, бүтән образда, бүтән стильдә, бүтән җырлар, башкача җырлар белән безнең Россиябезнең төп сәхнәсендә Кремлевский дворецта үзебезнең 15 елга башлаган концерт программабыз булачак. Һәрбер җырчының хыялыдыр инде ул. Шушы Россия, Мәскәү Кремль залында үзенең концертын оештыру. Димәк, шушы синең хыял инде алайса. Ала бирсә, тырышырбыз, без әзерләнәбез. Біз Мәскәүдә татарлар тарафыннан эшләнгән Беренче иң шәп концерт булыр дисең. булачак һәм валлаһи әйтәм, Алла бирсә, без аны җиңеп чыгачакбыз. Әлбәттә, бик зур мәсьәлә. Шуңа әзерләнеш бара. Шуңа күрә дуслар, инде безне яңа стильдә, яңа образда күрсәгез, шаккатып калмагыз. Без яңалыкка әзер. Шул язмыш була. Йөрәгемне тыңла. Бормалын сырлы, әй бормалын. Мәхәббәтнең юлларын очраштыра, кавыштыра. Насыйп булган ярларны. Бәлки гаилә тормышында Илдар хуҗадыр. Ләкин шулай да менә сәхнәдә син беренче, нәкъ менә син беренче йолдыздыр сыман. Бу Илдар теләгән әйберме? Бу син куйган әйберме? Барыбер синең җырларың күбрәк яңгырый. Синең клипларың күбрәк чыга. Ул үзеннән үзе шулай килеп чыкты миңа калганда. Беренчедән мин Казанга килдем, Гүзәл Уразова булып бит инде тамашачыга күрендем. Алар мине шулай таныдылар һәм бүгенге көнгә кадәр шулай беләләр. Илдарның да теләге ул яклап күп, ул миңа юл бирә, ул хөрмәт итеп юл бирә миңа. Һәм без ничектер менә шулай аңлашып, шул әйбер үзеннән үзе килеп чыкты. Һәм әле белүемчә синең клипларыңны да Илдар төшерә. Иң мөһиме аның үзенең теләге бар. Ул бөтен нәрсәне үзе табып, үзе чыгып, үзе алып килеп, үзе эшләп. Илдар, шулай да син үзеңнең клипларыңны азрак чыгарасың кебек. Үзем төшерә алмыйм шул. Гүзәлне өйрәтмичә булмыймы? Гүзәлгә әйткән төшереп карыйсыңмы дип. Илдар, кара әле, синең ул клип ясавың акчаны экономить итер өченме, әллә инде башкаларга эшне ышанып тапшырмаумы? Алардан түгел, хобби. Әйтәм бит, үземнең эшлисе килә. Әйтәм, җаным, син әле кабыначаксың. Ул кабынды, әмма ләкин бәлки мин ничектер аны алдында басып торырым, бер дә нитәсем килми, бер дә кумау чалыйсым килми. Әле Илдар кабынмаган булса, кабыныр гына булса, мин шуныңа сөйнеп, бөтен тырышлыгымны шунда бирәчәкмен. Сәхнәдә син менә шулай матур иттереп елмаеп кына торсаң да, сәхнә артында син бик усал, кычкырып та җибәргә мөмкинсеңдер. Шундый кешесеңдер сыман. Әллә бу миңа шулай тоела гынамы? Бар андый чаклар бар минем, ләкин ул баштарак булгандыр, беренче елларда. Чөнки тәҗрибә шуның белән килә бит инде улаймы. Минем дә инде бар кискен вакытлар. Миңа үземчә кирәк кай вакыт. Менә мин әйттем, минем шулай булырга тиеш. Менә кайбер мизгелдә инде. Бик ачуың килгәндә нишисең? Гүзәл дә кызам, мин дә кызам. Ул менә шушы вакытта
шушы вакытны ничектир биринчиден суунурга керек. Мен койсо бир чагында там чыгып йөрүп керем әле мин. Чыгам да, үтүрелеп әйләнеп керем да, Güzellik soğumdan азыр kütесің. айы соңларын көтәм. Bu бәхәсне җиңер өчен син Илдарга вакыт бирәсеңме, әллә инде Илдар сиңа вакыт бирәме? Ул киресенчә уйлап кил син өчен. Бәлки, шулай да булырга мөмкин. Иртәсен төшін, кишин, ошта, эшта койда, бүтін жерде бірге yolga барсаң да, хамман шулық менә шулай йөрибез менә шулай. Син менә шулай күздән китер, ничә ул кешене яратырга кирәк? Көне төне бергә булып, әрләшмәскә дә бит. Булган чаклар булды, ләкин мәхәббәт барсында җиңә инде, дип уйлыйм. Шулай да менә сөйләшмичә дә бер-берегезгә эндәшмичә дә утырган чак бармы? Һәм ачуың килгәндә син аңа нәрсә дип эндәшәсең? Без исем белән дәшкән юк. Мин бу тормышта бер-ике тапкырны әйткәмдер гүзәл дип. Ә кем дип эндәшәсең? Бәбәем. Бәбәем. Ул миңа җаным, миңа бәбәем бит шул белән. Ходай биргән мәхәббәтне шит ятлардан якласын. Гашык итә алдың мине, гашык итеп сакласын. Ходай биргән мәхәббәтне шит ятлардан якласын. Гашык итә алдың мине, гашык итеп сакласын. Элегрәк менә бөтен эстрадада салават шире бар иде. Бөтен кеше аңча әйтеп сөйли иде, аңчаклана иде. Ә хәзер менә шулай да Юлия Акшин шире бар. Бөтен кеше сикерә, бөтен кеше кул булгый. Әлбәттә инде бу сезгә дә кагыла. Менә шушы бердән куркасыңмы? Башкаларның нәрсәседер югудан курку бармы синдә? Мин дә ширгә керәм микән? Или мин кермим микән? Мин дә керәм. Әйе, бардыр ул, бардыр. Шир дисәң инде замана. Ул замана бит. Димәк, үзенең артистның үзенең йөзе бар. Аны шуның белән таныйлар, аңа пародия эшлиләр. Ул яхшы гына миңа калганда. Ниндидер авыр ситуациядан кемгәдер күңелең калса, син үзең ничек тынычландырасың? Мин түзем кеше. Кеше күрмәгәндә мин җыларга мөмкинмен. Күңел туса. Мин җылыйм сөйгән чакта. Кайгырган чакта мин уйлый башлыйм. Ни алай булды? Нишләп икенче төрле эшләп булмады микән? Ни өчен? Мин иң беренче сорау куям. Ни өчен? Күңелеңдә уелып калган авыр мизгилләр, елатырлык мизгилләр бармы? 99 елда Казанга килү бер үземә бик әти белән беренче тапкыр килү, әти белән әнигә бик авыр булды инде. Мине җибәрергә, читкә бик сагына идем, кайта идем һәр вакыт. Истә соңгы акча булса да, поездга акча җитсә, кайтып китә идем өйгә. Аннан төянеп киләм бит инде. Бер заман шулай телеграфка барырга теләгән идем, кесәмдә бер тиен акчам юк. Менә бер студент бала, мин бит инде теге ничектер күнекмәгән. Ничектер шулай булгандыр инде, күрәсең, вакыты микән, кыш көне иде инде ул. Истә троллейбуска, әле безнең центрга барыр өчен троллейбуска утырасы бар, автобуска утырасы бар, аннан соңга барып җитәсең. Шулай итеп, троллейбуска да акчам юк, автобуска да юк, шалтыратырга да акчам юк. Сумканың төбен актардым, нидер бер әз генә акча таптым инде мин. Жетонга җитә главный. Мен әйтәм, юлга тотсам хәзер бу акчаны, мин шалтырата алмыйм әнигә. Акча бетте дип әйтергә. Шунда җыяу бардым. Җыяу узак бардым мин. Центрга хәтлем барып, шул бер шалтыратуны эшләп, әнидән җылы, ну, түзә алмыйча шулай җылап җибәргән булды инде. Әни мин әйтәм, минем акчам да юк. Мин бер үзем монда дип. Әни җылап шунда, аннан соң кайгырганнар инде, аларны да шулай борчыганмын. Аннан соң аңладым инде алай эшләргә кирәкмәгәнемне. Шуңа күңелдә калды, шундый мизгилләр дә булды. Аннан соң мин югалып калмаска тырыштым инде. Эшләргә тырыштым, җырлар, аранжировкалар, акча бит инде күп түгел ул вакытта. Әти белән әни инде эшлиләр иде, әмма ләкин алар теге гади кешеләр. Шулай итеп, Әлфис Кыямов бар иде безнең. Урын уҗмакта булсын. Ул инде минем беренче җырларымны ишеткәч, аның беренче концертлары бара иде. Икенче җырчы итеп мине концертларына чакыргач, анда әзрәк акча түлиләр. Шулай беренче акчаларымны шулай эшли башладым инде.
Менә шул чакларны истә тотып, мин һәрвакыт үземнең театрга кем генә эшләргә килмәсен, күбесе студентлар булалар инде алар. Мин аларны бик аңлыйм. Мин чөнки үзем 5 ел буена эшләп, 2 университетта укып эшләдем һәм бу тормышка мин үземнең адымнар белән килдем инде. Шуңа күрә мин һәрбер килгән баланы аңлыйм, мин инде аларның хәленә керәм. Чөнки мин үземнең яшәр урыным бик күп еллар булмады. Һәм инде мин аны аңлап, бездә эшләгән кеше мохтаҗ булып йөрергә тиеш түгел дип уйлыйм инде. Шуңа күрә ярдәмем тиелгәнчә мин булышырга тырышам. Зәңгәр күккә карап бер уфтандым, утлар булып чыкты сулышым, утлар булып чыкса да сулышым, басылмады йөрәк сагышым. Биек тауга менеп бер җырладым, сахраларга китте тавышым, сахраларга китсә дә тавышым, басылмады йөрәк сагышым. Нәрсә генә әйтсәң дә, синең элекке җырларың күбрәк, яхшырак сыман, популяррак сыман. Үзеңә шулай тоелмыймы? Бәлки мин дөрес авторлар дөрес җырны сайламыймдыр, бәлки, аңардадыр, бәлки. Уның гаепне мин һәрвакыт үземнән эзлим. Мин һәрвакыт эзләнүдә, мин бер вакытта тик урында утырга яратмыйм. Мин һәрвакыт эзләнәм. Һәм тагын бер сәер әйбер, миңа калса син 10 ел элеккегә караганда, хәзер 10 яшькә яшьрәк күренәсең кебек. Килешәсеңме? Ансы белән килешәм. Юк, чынлап килешәм. Мин үзем дә аптырыйм, ничә болай буладыр ул. Кыдаемының бүләге ул сөеп туймас газиз балалар, яратылып яши бик бәхетле ата-аналар. Инде, менә инде малайгыз турында да сорамыйча калып булмый. Гүзәл, синең өчен тырыштымы Илдарга малай кирәк дип? Әллә инде син әйткән идеңме? Җаным, малайсыз булмыймын да. Дөрестән әйткәндә, мин аңа Әллә сиңа барыбер иде? Юк, Менә ике малай. кыз бар җит. Юк, малай кирәк дип уйлыйдым мин. Баштан ук берничә кызык булдылар, Гүзәл китте больницага. Мин Гүзәлгә бүләк алып берим. Кибеттә. Миңа Гүзәл шалтырата. Җаным, безнең малай булачак ди. Мин акырып җибәрдем. Ура дип дигәндә кибеттәге кешеләр аптырыйлар. Күн инде җүләр икән юк? Күздән яшьләр килеп чыкты. Син кайда, мен әйтәм? Мин монда ди. Әйдә, ни кая күрешәбез? Гүзәл әйтә. Әйдә, мин монда киләм ди. Без Казанда моны шулай, ул бер җиреннән, без бер җиреннән шулай уртада туктадык та кочаклашып, җылашып, көлешеп дигәндәй. Теге малайны шатланышасыңмы? Малай буласың белеп. Шундый хәл булган иде. Әлбәттә, күңелем үтә иде, Аллага шөкер. Күңелең булды. Күңел булды. Сез гастрольдә йөргән чагында барыбер сирәк кайтасыз. Балаларны кем карый? Әлбәттә, әти белән әни булмаса, инде кемгә мин балаларны калдырып чыгып китәм? Ул мөмкин түгел. Шуңа күрә иң кадерле, иң ышандырган кешеләрем ул минем әтием белән әнием. Әлбәттә, балаларны сагынабыз. Мин артык теге Гүзәл алдында да нитергә, сиздергә тырышмыйм инде. Үзенә дә авыр була. Шуңа Аллага шөкер, бүгенге көндә баланы кочаклап яратуга җитми инде. Барыбер ничек кенә телефон заманы булса да, үзеңнең балаларыңны рәхәтләнеп үзең карауга җитми бит инде, шулай бит. Синең дә тагын бер бала табып, озаграк шушы баланы үзең янында гына тотып, тагын бер бала белән ләззәтләнәсең киләме? Андый хыялың бармы? Бик ләззәтләнәсем килә. Кайтам төнлә мин иде, кайвакыт алар җыклыйлар. Мин ятып торам берсе кырында, анасының икенчесе кырында ятып торам шулай. Әлбәттә, әни кеше, сез мине аңлыйсыздыр инде. Мин 1 яшькә кадәр гел өйдә булдым, һәрбер балам белән күкрә сөтемне имезеп, инде мен әйтәм, алар чирләмәсеннәр, күкрәк сөтен сәламәт булсыннар, миннән нәрсә бирә алам, барсын да бирергә тырыштым. Худай биргән бәхетләре, мәхәббәт җимешләре. Ике кушым, ике алма кызларым, йолдызларым. Худай биргән бәхетләре, мәхәббәт җимешләре. Ике кушым, ике алма кызларым, йолдызларым. Илари туды, Иларига 1 ай.
Biz alып кайтып киттек әнигә Ларины. Безнең шәйинде мунча кертергә 40 көн, безнең әбиебез мунча чаба. Чаба диләр инде бездә. Сездә ничек әйтәләр? Чабалар әйм. Шулай итеп үстереп баланы 40 көнгә кадәр дип алып кайтып китәм. Мин һәрвакыт шулай эшләдем. Менә шул мизгел балага бер ай мине Мәскәүгә чакыралар концертка. Ул вакытта котырган чак, тимәсен тик күзләре, бөтен Мәскәү шул җырны көтә. Ә мин бала тудырдым өйдә. Хәзер әйтәләр инде, зинһар кил, түлибез диләр. Әйбәт кенә акча әйтәләр инде. Мин әйтәм, ярар җаным, барып кайтыйм мин әйтәм. Нәрсә булса мин әйтәм. Самолетта очырсың ди, тиз генә барып кайтырсың, шулай. Хәзер минем самолет Уфадан оча. Уфада килдем, самолетка билет алдым, иртән утырдым самолетка. Урамда буран. Ну, котыра инде буран. Хәзер безгә самолетка төялеп киттек, но безне Мәскәүдә принимать итмиләр. Мин әле ул вакытта очарга да куркайдым. Бер икенче, өченче тапкыр булды микән самолетка утырган чагым. Куркып шул хатым самолетка утырдым. Хәзер безне Түбән Новгородта утырттылар. Түбән Новгородта безнең самолетны утырттылар, һәм тагын 44 самолет утырттылар шунда. Мәскәү бер самолетны да кабул итмәй, трасса ябык, бөтен дөнья ябык. Хәзер мин шунда. Шул 44 самолет арасында безнең самолет шунда. Ә минем тулышты, мин бит имзәм. Минем багажда бөтен әйберем. Хәзер бала эзлим, әйтәм, бирегез әле бармы грудной бала? Бар. Аэропортта. Шулай итеп, аэропортта балалар, шит баланы имзәм. Чөнки багажымны бирмиләр. Ниндидер теге дөнья биткән хәлмени экстренный бер самолет әзерләделәр. Шул самолетка мине ничектер утырттылар. Әллә кемнән шалтыратып, менә шундый артист, анда Леон Измайловларны утырттылар. Бөтен менә шушы кичкенә балалар белән әниләрне алдылар. Гомумән менә иң олылар һәм иң балалар һәм мине шунда ничектер эләктем, мин шунда билет алып көч ничектер очтык без. Анда оча торган түгел, анда самолетны булай китерә, анда ничек очканбыздыр белмим. Мин инде шунда тормыш белән хушлаштым. Мин чынлап әйтәм сезгә, мин хушлаштым. Мин беренчедән Илдарга шалтыраттым, хушлаштым аның белән. Әти-әниләргә шалтыраттым, хушлаштым. СМСлар яздым, анда бит телефон эшли ул вакытта. Мин чыннан да хушлаштым. Төштем, бөтен дөнья пробка. Ә без аңын алда такси чакыртып куйганнар миңа. Ул мискин такси мине көне буе көткән һәм киткән шуннан. Космос залына йөгереп кирип җиттем һәм кешеләр чыга башладылар. Сез шуны күз алдыгызга китерәсез. Мин сутка килдем шунда һәм концертның соңгы ноктасы булган беренче, икенче кеше киемен алырга чыга башлады. Мин йөгереп килеп кирдем. Җылап җибәрдем. Мине оештыручылар күреп калганнар. Мин килеп җитеп, шунда җылап җибәргәнем. Ни эшләп җылап торасың? Әйдә кер тизрәк, концертны бетерерсең дип. Халык таралмады шунда. Мин соңгы мизгелгә җылы шул концертка чыгып, Мәскәү кутырып, аяк үрә басып, 3 тапкыр тимәсен тик күзләремне җырлап. Шунда шул концерт булды, беләсезме? Мин ул концертны гомумән бер вакытта да оныта алмыйм. Андый концерт бүтән булмады. Шатлык булса да, кайгы булса да, нәрсә булса да, үзеңне кулда тотып, димәк, синең юлың шул. Сиңа бирелгән Худайдан бирелгән әйберең шул. Төшкән ризыгың, ашар булган ризыгың булса, синең дә барып җитәсең. Мин һәрвакыт шулай дим. Чөнки минем юлымда һәрвакыт кешеләр очрап тора. Мин бер ай элек уйласам, ул кеше минем алдыма килә. Шуңа күрә минем караш үзгәрде. Мин тормышны тагы да күбрәк яратам. Үземнең эшемне тагы да күбрәк яратам. Менә син әйттең бит әле, синең хыялың нинди дип. Мин беләсезме нәрсә турында хыялнам? 90 яшымда минем оныкларымның туйларын күрәсем килә. Туйларында утырасым килә. Кочаклап гүзәл әби булып. Туйларында утырасым килә һәм шунда җырлап бирәсем килә.
Караучы тамашачыларга нәрсәләр теләр идең? Тамашачыларга мен иң беренче тазалык теләр идем. Дуслар, мен шулай дип уйлыйм. Тазалык булса, тырышлык булса, үҗәтлек булса, бу тормышта барсы да була. Барысы да үзеңнән тора. Әлбәттә, берсе дә китереп бирми. Берсенә дә бер нәрсә китереп бирмиләр. Үзең тырышлыгың, үзең көчең белән тапкан дөньяларыгызның рәхәтен күрегез, тагын бер кабатлап әйтәм. Яңа ел инде яңа бәхетләр, яңа шатлыклар, борчулы хәлләр булмасын, барсы да узган елда калсын. Сез 24 сәгать бергә булсагыз да Илдар белән, барыбер тормышыгыз шул кадәр катлаулы, съемкалар, концертлар, бер-береңне күрергә һәм ниндидер матур сүзләр әйтергә вакыт та юктыр сыман. Нәрсә әйтәсең килә Илдарга? Кайчак концерт алдынан, менә 1 минут концерт алдынан без бүтүнебез сәхнә артында бит инде, әйме? Җыелабыз да, концерт башлана. Шунда без кочаклашабыз. Мин сине бүген күрдемме? Без көне буе янәшә бит инде. Без мизгел менә мөмкинчелек булган саен кочаклашып алабыз. Мин аны шиксез яратам. Шуңа күрә барлык бүтән булган тырышлыгымны, бүтән булган белемемне, бүтән булган нәрсәмне үзәргә бирергә әзермен. Менә шушы яңа елда Илдарга нәрсә телисең? Нәрсә әйтәсең Илдарга? Илдар бүтән тормышын сиңа багышлаган күзәл. Син шулай дисең? Әлбәттә. Мин аны беләм. Мин дә бүтән үземне Илдарга багышладым, ул аны белә. Мин бу тормышта аныкы, аның гаиләсе һәм шушы гаилә өчен аны Илдарны бәхетле итәр өчен мин бүтән тормышта бүтән нәрсәне эшләячәкмен. Мин аны нык яратам. Менә Ләйлә, безнең өстәлләребез һәрвакыт шундый түгәрәк, безнең туганнарыбыз, дусларыбыз, иң мөһиме әтиян илбез, менә без аларга бик рәхмәтлебез. Һәм инде Илдарның әтиян исенә, кайнанама, кайнатама да иң изге теләкләремне теләп, аларны бик сагынып, һәрвакыт шушы өстәлләрдә иң кадерле кунаклар булып утыруларын телим. Әтияниләребезнең урыннары һәрвакыт шулай түрдә булсын, сау-сәламәт булып, әтияниләргә дә үз балаларына сөенеп, шушы дөньяларда куанып яшәргә насыйп булсын барчабызга. Яңа ел белән сезне, әтиләр, әниләр һәм балалар. Пусть приходит в каждый лагерь и успех. Мы на елку поговорим всех. Яңа елның сихри кеше, ихлас телекләр сезгә. Барлык хыял өметләр дә калмасын иде сездә. Сәламәтлек нәһи барсын, гаилә дус тату булсын. Дусларыбызның исендә яңа ел балкып торсын. Яңа еллар белән сезне дусларым. Илләребез, күңелләребез, гаиләләребез тыныч булсын. Һәрбер яңа көннең, һәрбер мизгелнең кадерен белеп яшәргә насыйп булсын. Худай биргән